Исәмсез, хөрмәтле тамашачылар, безне бүген Ризда белән чакырдылар. Сораштыргалаштырау дигән тапшыруга. Без хәзер сораштыргалаштыргалау. Әйттеләр бит инде шаярмаска ул турда. Син юттың окончаниесын. Jutсасың, мин вообще булып чыкты ул. Җәмәгать. Сораштыргалаштыргалау тапшыруы кунаклары бүген Артем Пискунов һәм Риза Саляхова. Тинчурин театры артистлары. Аллага тапшырып башлыйкмы? Ие, башлыйк. Син беренче сорау биргән. Сез инде бәлки беләсездер кагыйдәләрен. Әгәр дә белмисез икән, белмәүчеләр бар икән, яңа гына безгә кушылучылар булса, әйтеп үтәбез. Монда безгә сораулар әзерләгәннәр. Без үзебез дә әлеге сорауларны белмибез. Җавапларын билгеле инде белмибез. Шулай итеп башлап карыйк. Мине беренче тапкыр күргән мизгелне исеңә төшер. 6 октябрь 2008 Ай. 2008 ел. Ой. Баскычтан Ялгышлык кыласың түгелме? 2004 ел. Менә. 4 елга. Итек укырга кергән елны гына. 2004 елның 6 октябрь баскычтан төшеп барадыр, ак күлмәк киеп. Ак күлмәк микән? Тагын ялгышлык кыласың. Сарышсын инде матур күлмәк инде. Миңа ак булып тоелган инде. Ак шалвар белән ак блузка иде ул. Актан инде яра. Күлмәк булып тоелган. Фәрештә булып күрендемме шунда? Фәрештә булып күрендең минем күзләремә. Шуннан бирле аерылмый күзләрем. Минем булдымы? Яра. Кабул итәмме бу җавап? Җавап канәгать. Әйе, мин канәгать. Канәгать булсаң да менә мин берәү сорау. Минеке кызыл сорау. Мине күргәч тә иң беренче нәрсәгә ихтимал иттең. Ул мине күрмәде. Бәрелеп китте миңа. Күрдем, алдашма. Гадәттә чәчкә. Сине күрү мөмкин, күрми калу мөмкин түгел иде. Чөнки син 2 метрлы узын буйлы егет идең. Юк. Булайга син 2 метр түгел инде. Менә булайга шул тирә. Әйе, без баскычтан сыйышмадык ахыр. Так. Әйтин. Беренче тапкыр консультацияларда күрдем бугай мин сине, театр училищесына кергәндә. Керү имтиханнарына әзерлек консультацияларында шул вакытта күрдем дә синең җирән чәчеңә игътибар иттем. Җирән чәчеңә, синең түгәрәк булуыңа, Ходаем бу бәбигә ничә яшь икән дип уйлаганымны хәтерлим. Нәрсә? Үзеңне бел. Син миңа хәзер дә тамамый дип дәшергә тиешсең. Булды. Әйдә. Аш сорауны 6 айга бәләкәй ул миннән. Ярар, Артем абый, дәвам итәбезме? Әйдә. Монысы булды бит инде. Кайчан мин сиңа беренче тапкыр яратам дидем. Кияүгә чыккач. Аңынча әйтмәдем микән ни? Юктыр мөгаен. Юктыр. Яратам дигән сүз кызлардан теге ишетү миңа калса ул бик нидә түгел. Кирәге бер түгел ул сиңа. Әйе. Минем Кирәксен мисең инде син? Юк, кирәгин ул әлбәттә өйләнешкәч бигрәк тә дип уйлыйм инде. Но аңа хәтлек инде. Ул бит инде әзрәк ни булырга тиеш, тыйнаклык дигәнгә. Ну, хәзер ул, конечно, бик редкость. Әйе, хәзер там бер-берсенә безнең әти шикелле. Кино карап утырганда теге 3нче сүз я тебя люблю. Шуның шикелле, алай түгел бит инде, яратам бит ул бик җаваплы сүз. Ни? Һәм мин ул җаваплылыкны туеп, әйе. кияүгә чыккач Һәм итәгатьле кыз буларак, кияүгә чыккач кына һәм еш әйтеп киләсең. Әйе, беләм. Тырышабыз. Әйе, мин дә сине яратам. Киттек дәшә. Рәхмәт. Әйе. Так. Соңгы тапкыр мин сине ничә үпкәләттем? Үп дигәч, үп турында дип торам башта. Үпкәләм. Үпкәләм. Син минеме? Теге чакта машинадан чыгып калдыргачмы? Тәкәре аны хәсиләмичә булмый бит инде кеше хәзер. Бу хатыны машинадан куып төшергән дияргә мөмкин. Төшердем шул. Ярар, ансын сөйләрмен. Иң соңгысын син үзең беләсең. Ләкин мин аны хәзер сөйләмим. Аңладыңмы?
Шуның өчен әле әтиәнидән миңа эләкте дә. Да. Теге машинадан куып төшерүең ансы. Мин аны үпкәләттем, һәм аңа әтиәниннән эләкте. Менә Әтиәнидән эләкте. икеләтә үпкәләү булды миңа. Үпкәләтү булды. Ярар. Теге машинадан куып төшерүең. Син куып төшермәдең бит инде. Мин үзем төшеп калдым. Айрым чакырлар шул историяны сөйләтер өчен сөйләмә. Киттек, һәм мин бирәм сорауны. Ярар, мин анда үзем гаеплейм. Мин кирләнгәнгә күрә Артем миңа әйтте, баралайса машинадан төшеп кал диде. Ярар, алайса дидем дә. Кызыл светофорда туктаганын гына көттем дә. Даң ишекне ябып чыгып киттем. Бу әллә кайчан бит инде кияүгә чыкканчы. 7 ел бит инде хәзер өйләнешкәнгә дә. Күптән инде бу. Бу бер-беребезне якынрак белү чарасы күбрәк булды. Ни анасы аңладым, алай шерек ярамады. Кияүгә чакырсаң иде, мин бу егетнең хатыны булырга риза дигән уй башыңа беренче тапкыр кайчан килде? Бу уй килгән чакырсын иде. Ой, юк. Андый уйлар гомумән башыма килмәде. Бер кайчан да андый фикер килмәде минем. Безнең мәхәббәт тарихын белгән кеше бу сорауга җавапланачак. Бу булай булмады гомумән. Бер кемнән дә мин андый тәкъдим көтмәдем. Чакырсын иде бу мине дигән. Артемнан да көтмәдем, бер кемнән дә көтмәдем. Әле тәкъдим ясагач та, бәлки тагы берәр 2 ел сузып карарбыз дигән идем. Барып чыкмады. Юк, 1 елга шулай да суздык бит инде. 1 елга. 2013-тә ясадың да син тәкъдимне, 2014-тә. Ясадың да син дигәч тирәләр. Тамашачыны әле куяп киргән. Ясадың да син булар. Булар булай булган икән бу. Юк, тәкъдим ясадым. 2014-тә өйрәнештек. 2014-тә. Хәзер миндер ичендә. Синмени? Син. Масын кире тагам. Минем кайсы сыйфатым синең ачуыңны чыгара? Соңга калуың. Бесит, прям бесит менә. Хәзер әле ул менә бесит кана, әлеге бесит ел мине менә. Хәзер нәрсә, әзрәк соңга кала башладыммы? Әллә син күнектеңме? Мин күнектем бугай улай бергә. Күнегәсең инде ул. Һәр кешенең үз тараканнары бит инде. Но бу миңа калса хатын-кызларга хас әйбер дип уйлыйм мин моны. Шуңа күрә нормальный таракан. Нормальный сары таракан. Өйдә яши торган. Теге озын мыеклы, нормальный алты аяклы таракан. Улыбыз әскәр, кайсы ягы белән миңа ошаган? Арты белән. Кырые белән дә. Кырые белән. Чәченең төсе белән. Әзрәк кенә, әзрәк, Аллаһка шөкер, саргая башлады. Бронза уйлана. Син хәзер үзеңдә бит инде сары түгел. Сары түгел, мин бик сары идем. Мин сарылар төркемендән идем. Хәзер бронза уйландым, бакыр. Җирәнлегеңне югалттың син, әллә нишләдең шуны? Сакалыңда гына калды. Мукама елдән нишләдең, йөгереп килеп. Эшләдең. Тагын нәрсәсе? Үҗәтлеге белән син ашаган. Кисәгә керми инде сүзгә, югалып калмый, у ягы белән дә син ашагандыр инде, мин бит инде югалып калучы. Гуман ул дәватига ашаган, дәвам итәбез, китик. Минем әтигә ашаган, характеры белән Кем? Син? Мин жаңа бирдем бит әскәр кайсы ягы белән ашаган. Бит әле. Мине башка хатын-кызлардан нәрсә аерып тора? Бирәм матур сораулар. Әйдәле. Хатын-кызлардан нәрсә? Миңа шауың айрыл, мин сине яратам, менә шунысы белән син аерылып торасың. Ничек хатын-кызлардан аерыл, нәрсә белән аерылырга мөмкин? Ничек инде? Чәчтесе белән һич югы. Бу бит инде бик гади әйберләр, бу теге нәрсәсе белән. Син менә шул катлаулысын сорыйлар синнән. Катлаулысын әйтәм бит инде, чөнки мин сине яратам, калганнарны мин яратмыйм. Шуның белән син аерылып торасың. Нәрсәгә мин сине яратам? Бу инде галәмгә сорау, нәрсәгә мин сине яратам? Кешедән нәрсәгә син аны яратасың дип сорасаң, бәлки син аны яратмыйсыңдыр да килеп чыгара мөмкин. Шуңа күрә син аерыласың шуның белән, мин сине яратам. Мин сиңа гашыйк, шуның белән син калган хатын-кызлардан аерылып торасың. Менә минем әлеге сорауга җавап. Рәхмәт. Теге син миңа бүләк иткән аю бар иде бит әле. Кәләш аю. Аның да бит корсагына бассаң, мәхәббәт турында төрле фразалар әйтә бит. Анда да шундый фраза бар иде. Кешедән мине ни өчен яратасың дип сорама. Теге кеше шуннан да ни өчен яратамсың әле дип уйлавы, яратырга синең бер нинди сыйфатыңда булмавы ачыкланырга мөмкин. Шуңа күрә кешене сыйфаты өчен яратмыйлар, барып
Барлығы үшін яраталар. Яратқаның үшін яраталар таған нешектерге. Devam etemiz. Hem de Kızıl Sırao. Şayaramаlar bağısta. Бірік. Мен ойнаған қайсы спектакль сеңа ұшамады? Только попробуй. Әйде башта қайсысы? Қайсысы ұшадыдан башлық әлі? Әйтіп күнә қара. Қорқытудан соң енді. Ең ұшаған десем енді жоқ, алардың көбісі ұшый. Мен сеңа ғашық болған Арыстан Иракли Ричард Галин. Ричард Галин образың ұшыйды меңа. Ол Айгүл илі спектаклі Мұстай Кәрим авторы. Башқұртстан авторы Мұстай Кәрим. Ол уақытта сенің жауапсыз мәхәббәттен януың, Айгүлдің сеңа жауап бермеуі, сенің азаплануың. Түземе қызғанып қана ғашық болдың шы мен. Әлі шулай болдым шулай. Білмеймін де. Образыңа ғашық болдым шында башта. Башта Ричардқа ғашық болдым. Ол менің образыма ғашық болған, һәм меңа қазір қартайып өлгенше шул образын ойнарға керек. Ничек, какао мне. Ричард Галин болып ойнарға деген. Жоқ, башта мен Ричард Галинға ғашық болдым. Ондан соң енді мен Артем Пискуновны іздеп табып, шуша Ричард Галинда Артем Пискуновқа ғашық болдым. Әлбәттә, һәр образда сен өзіңнің бір зор кисәгіңді қалдырасың. Шул. Ричардта сенің қайсы кисәгің қалды? Қалмады. Бір кисәгім де бүтінесі сенде. Ұшамаған роль. Сен ойларға керек. Шулпанда енді? Жоқ, енді мен ұшатам, яратам мен сенің ол роліңді. Еме? Вилдан, тискәрі образ. Мені тұтып ярасың. Бәлки Сүңген йылдызлары теге? Жоқ, енді яратам. Тамашашыда ярата. Бүтінісін яратаң. Сен өзің яратмайдың бір роліңні. Ол да болса Шариф Камалның Хожи Әфәнді үйләне спектаклінде Жәлал образы. Ансыда енді мен ойнарға ярата башлаға шыққана спектакль түшіп қалды. Ярар, алайса шул болсын. Ярар. Чөнки минем өчен минем өчен яратмаган образларың юк, шуңа күрә ярар. Син үзең яратмагач, әйдә шул булсын. Шулай кызык сораулар, эме? Кызык сораулар. Өйләнгәнче син минем турында нәрсәләр белмидең? Мен бүтән әйбердә беләдерим. Дип уйлый инде бу. Бик сирәк, бик шундый нидер белмим. Күп әйберне беләдерим. Күп әйберне һәм беләдерим. Беләдерең, әме? Дип уйлыйсың. Дип уйламыйм инде, беләм. Мин хәтта син белмий дип уйлаганнарын да белгәнмендер әле. Әме? 100%. Чөнки без әйләнеп кайтыйк мәхәббәт тарихына, мин бик зак йөрдем бит инде. Шуңа күрә бүтән нәрсәне дә белгәнмен инде. Шулай булды. Хәтта шушы урамнан барганда кайсы җирдә абынганымны да белгәнмендер инде мин ул вакытта. Бүтән әйберне сораштырадыр инде мин кызлардан. Кайда йөрде, кайда булды, качан килә, сәгать ничәгә, училище качан килә, бүтән әйберне, яраткан кешене бүтән әйберне беләсең килә бит инде. Нәрсә ярата, бүтән әйберне беләсең килә. Шуңа күрә бүтән әйберне беләдерим. Син һәм мин. Сине таң калдырган иң романтик гамәлем. Романтический гамәлләр булгалады да безнең. Син андыйга мастер. Мастер дип инде. Мин аларның һәрберсен хәтерлим. Юк, һәрбер күп түгел бит инде хәтлек. Инде изрәп үпкәләшеп йөргән чакта ватманнарда яза идең инде подъездда, хәтерлисеңме? Роза ниләреннән, бөртекләреннән. Аларны хәтерлим. Ул вакытта минем ачык килгән чагы, мин аларын сакламаганмындыр инде, дисәң фу. Кая теге Тимер Роза да качан гына килеп чыкты. Ярар. Мәңге шиңмәс Тимер Роза бүләк итте.
Yok bu. Meйтем қоя қойған бұл мұны әлемет аламыз деп айтқан. Жоқ түгі жоқ. Әниден де сұра, әлі үйленішкеш әниден сұра қоя ол. Білмейм әлі тағын. Анасын квартираға үйленішкеш келіп шықты мәгіз өзі егізге әлі кіз енді мұна деп қоядыр. Шырмаға тузанға батып жатқан. Шырмада түгіл енді шкафта еді. Мен аны ұмытқанмын, бір сен бөлек еткенмін. Ол уақытта өзім мен құрырақ жауап бере тұрған уақытта ме? Ярар. Нәрсе идеялы сұрау? Ұмыттым да енді. Кім-кімге сұрау берген идеялы? Ғама ең таңқалды. Романтик. 8 декабрь менің туған күн. 2017 әскер туған ел еді ол. Әскерге бір 8 ай болғандыр ема уақытта 9 ай. Сен подъезд түбінде музыкальный аппаратуралар алып келіп, микрофонлар қойып, гитаралар осып, менің студентларымны да әлі алып келіп, шарлар тұттырып аларға. Әрізде оранда бала білән ерекен, бала білән ереге шыққан мен шалтыратам, сен қоя, мүне бала білән орамда ерем, мейтем кел тез болмында неге рабой площадкаға. Тегі бір Елнұр Байназаров мейтем бар, баланы қарап тұр мейтем ризде мұнда келсін. Елнұр Юрий біздің подъезде анда. Елнұр Юрий Байназаров біздің бала білән тігінде. Елнұр келіп шықты бетенді. Бар колясканы менға берді тігінде мін дейді. Площадкаға. Шында қазір енді бәлкі кімдердір біләдір, әнкәсі деген жырында шығардық, клибында түшірдік әнкәсі деген жырыны бірінші тапқыр шында башқарғанайым дом ортасында. Площадкада колонкалар қойып, шыннан да. Анасын Петербургқа саяхатқа бару. Нейне, алар енді. Ол уақытта біз жүргенген әшоқ. Петербургқа алып барып, Петерговта... Міне, кстати, сен тәғдем ясаған балдақ шушайынды? Шул күннен бері сол мекием десем, алдалайым болайын, спектакльлерді салырға тұры кейін. Міне шушы балдақны кертіп қойды Петербургта, Петергоф шәһәрінде. Шуның үшін алып барған болып шықты. Қара бітір дейін қалмай кием. Соңғы тапқыр не үшін талаштық? Так, масанас қатығым әмітсіздік. Соңғы тапқыр не үшін талаштық? Біз ғұман Ризия білен талашмайбыз? Анда талашу 2 жемілі білен тоқталағы мән. Башта мен ғұман Ризия білен талашуның мәғынасын тапмайым? Мәғынасын тапмайым. Башта сен бір жемілі айтасың, анасың ол бір жемілі айтады, шуңнан бітті. Мұнда девам етіне өтен. Шуңа көре мен қатырләмейм. Біз ана талаш, ғұман талашмадық десек те болана берді. Чөнки талашуның нендеген біз білеміз. Көрген де бар. Аллам сақласын, нәрсе керек ол. Алай талашырға язмасын. Шуңа көре білмеймін соңғы тапқыр. Үпкелешу, мен өзім ғұман үпкелей білмеймін. Риза біз ергенде, yok мен үпкелей білмеймін. Мен фәлен деп жүрейдір өзін. Bu itogi bir burnu salındırdı mı? Şundan. Eğitim bitir. Bitti. Mine aşağı batağında aşağıtına yağış çıkını şıkırtatasın iken вечерін асмарку deyip attı benim. Birini aytılasın iken. İtme olay. Все, день насмарку. Mine день насмарку bitti. Mine şunday. Mine bu bizden işim mine bu indi. Проблема проблема. Allah'ım saklasın. Проблемалар bilen Әрләші ол аңлашылмаушанлықтан келіп шыға. Қазір бітінде үйрендік болған 7 ел ішінде. Бір-біріңні ишітмәгәнліктен келіп шыға. Бір-біріңні іште білірге керек. Һәм бір-біріңнің бұл дүнияға қарашын аңларға керек. Сіз бит ике ғалем, қошылған ике ғалем. Әлбәттә сіздің бүтін өрі дұры келіп етмей, ләкин әлбәттә мәхәббәт ол бір-біріңе ярақлашу һәм шигенә білу. Кімдір барыбір өзі білән жертвовать. Құрбан. Бары кімдір өзі білән құрбан, нәрсәсі біләндір құрбан етірге тиеш, ол мәхәббәт шулай ғына болала. Бір-бірсіне ikisi de құрбан етсе, анда біреуі де қалмай. Кімдір құрбан етірге тиеш. İkisi de құрбан етейкен, ол жаны біте. Ол мәхәббәт, ол шундай зур мәхәббәт, абау, жаналар, жырлар язалар. Һәм ол шундук біте де ол. Кімдір нендейдір топливо беріп, янылық беріп, гүл яндырып тұра екен, ол яна. Бірге яна бітсең, сен бітесің.
Her vaqtda da kimdir yanıp turga tiyиш. Bu işraqta min yanam, ikinci mesela köpmedir yıl uzgaş, senin parın yana başı şu an, biz elle qaytırıp yara sıra birine. Bu felsefe yaratam. Tak, min biteyim mi? Şulay bagay. Açılı vaqtda meni nechik tinchlandırırga. Sizlerini nechik tinchlandırasın? Sıypap, başını sıypap, motor söz aytip, şey işirtip. Bizning umuman ne yok tinsa sen javob ber, sen javob ber. Biz shoyarib tinchlanamiz bo'g'aymi? Yo'q endi har vaqt shoyarib turasiz kelmaydi. Buloqay vaqt. Masalan, mana 2019-yilning kuzida shoyarasiz kelib turmadi endi. Shunda bir qat o'sha chiqqan malidi. Shu vaqtda nechikdir suylashib, alternativalar taqdim etib, tinchlandik nechikdir. İyi bu endi. Men chesna. Anlamadingmi? Yo'q, men anglamadim. Men bitta o'zim bilasan xatir qisqa. Men Endi hozir endi bo'ying uzun. Ising achirma, men seni bo'y bakmag'im, men bo'yga problem. Yo'q, xatirlama. İratni nechik tinchlantirasing? Temli şey ishirtib, temli so'z aytib, boshidan sipab. Shulay bit. Tinchlan. Ayda ketdik. Olg'a to'g'ri. Tinchlan. Menim shirataymi? Biror iratning menga şamadan ortiq ixtibar ko'rsatganin sizsang, sen. Ne, sizmiyim. Ayo. Bir. Sizmisin? Yo'q. Men anday birni o'mas shoyarib, tegi spektaklda o'ynaganda narsa deylik. Ay, belki men aktrisa bo'lmasam. Boshqacha qolib Men Rizidaga ixtibar, Jorda Tatariston ixtibar etganda narsa har birsini tegi nitib жүрейм degan narsasin. Ixtibar tegi tomoshachi kimdir, tomoshachi bo'larak, tomoshachi bit endi ja g'oshiq bo'lib qarый, ja suqlanib qarый, ja narsa bo'lib qarый, iratlar endi. Sen o'rta bo'lg'ach mening boshim kekraydi, azrak shag'alaman qara. Kiradi. Nima? Ketdik, davom etamiz. Agar bir qiz mening bilan flirtovat eta boshlasa, sen tigi menga shamasidan ortiq ixtibar ko'rsatgan yigit bilan flirtovat eta boshlayman. Shoyaraman albatta. Tigi qizning ko'zini shag'alam deb aytdi, to'g'ri durs bo'lmaydi endi. Joram. Tutup joram. Ko'gizni de. Ko'gizni de plishom. Bilmayman, u turda o'ylaganim da yo'q. Ko'z oldina keltirib qarasang, nima? Yo'q, keltirma. Sendan so'rar edim. Nasha? Sening bilan söylashar edim. So'rar edim. Nega flirtovat etasan? Hali sen o'xshaymading. Sizning orangizda biror narsa bormi hali? Belki. Belki bordir da degan so'zmi? Belki olay so'rasang durust degan so'zmi? Yo'q, belki durust yo'ldir bu deb o'ylayman, bilmayman, men aytaman. Albatta, endi сөйлeshuv har vaqt durust yo'l. Сөйлeshuv. Ketdik. Men shirat tug'im ekan aytsa? Ayo, sen shirat. Tegi o'qib oldim, ko'rasizmi? Bu so'rovni o'qib oldi. Shunga o'qimadim, billahi. Ey, ko'rmadim demin. Mana ularni aytib oldi. Sening o'quv tezligini men bilaman endi. Ularni aytdi. Sen Mümkünmü? Mümkün elbette. So'nggi topqir menim uchun qachon uyat bo'ldi? Yo'q. Rizashin uyat bo'lgani yo'q qachon. O'zim uchun uyat bo'lgani bor, Rizashin uyat bo'lgani yo'q. O'zing uchun? Endi men azrak tigi sho'broq jilaydigan kishi. Yo'q. Mana iska tushasiz kerak, endi albatta bir narsa aytasizmi? Yo'q, iska tushirib bo'lmaydi, bir narsada yo'q. Sen uchun bir kun aytding endi sen menga bir so'z. Nasha? Narsa aytsan. Qozib chiqaring dedi. Qara, ko'rasizmi, mana men narsa aytaman, mana o'pkashi. Mana o'pkalaudan tugul, uyat bo'ludan deb aytaman. Sen menga zamechaniyasan, xatirlaysizmi? Maktab uchrashuvida sen qo'tiroq aytding bo'g'ay bolalarga deb. U bitinda uyatdi. Yo'q endi albatta. Bu baratik ne bo'ldi tega professional yoqdan azrak onda bolalar. Korrektno, emas? Nekorrekt, bolalardan da shunday niyrak. Просто ul trening alar uchun tugul edi. Yarar. Так.
Ашқан сұрағыңды берейін бе? Ие, айтайын, айт, көрдім бе сен? Білмеймін деймін қара. Шыннап, Шыннап. оқымадың. Биллахи. Бар. Біздің қайсы біз ақылырақ? Сен. Нә, шолай болды. Девам ет ал. Ой. Мен ең тәмсіз пішіре тұрған ризық. Бұл күлім мені қорқыта. Күні. Yok, Rize'nin tepsi bir şey olmuyor. Неге күлесің? Hoş kalası kelime Yok yok. Yok elbette. Yani Rize'nin en tepsi bir şey ettiren Rize. Rize'nin en tepsi bir şey ettiren Rize. Ben birinciden başlaya gerek, min Rize'nin temsiz diye aytalmayayım. Rize indi ol. Мен дегені болса да, аны бисмилласын деп ашарға керек. Қайшағанда ұнытсақ та. Шуңа көрі, енді нәрсе мен шынды егіт, әти обедқа қайтқаш холодильникта, менің әти холодильниктан бүтін ашалы бітмәген, кеткен ит кесектері, қалған колбаса кесектері, суғандар, анда нәрселердер, макарунларны майда қыздырып ашидыр ек біз міне. Мен шындай ризық, біздің үшін ол ең тәмлі ризығы. Ол нық тәмлі, біз аны пищебогов деп атыдыр ек ол блюдыны. Мен шындай ризық ашап өскен бала, әнді ризделер, алар түгі макарон по-флотски, алар анда ебірлер бексерек ашағаннан. Шуңа көрі ризде ашарға пішіре біле. Тәмлі ме, юқ ма? Онысы екінші сұрау. Біле, именно біле. Шуңа көрі ол ашарға пішіре білгеш, ол ризық значит пішкен. Ана ашарға тәмлі ризықларынан по-французски, еме? Мәсі по-французски салатларына бек тәмлі ясы. Yok önde yani yok senin tügün imkansız нәрсе. Ну, әлбәттә. Сенен сұрайlar бит. Yok, әйтәлмим мин бу сорауга. Мен ни өчен мин әйтәлмим? Чөнки мин ризыкка мин белмим тәмсез ризыкны. Менәмсе биллахи. Сен ризыкны айырып тормыйсың. Мен айырып тормыйм. Нәрсә бирәләр, шуны ашый. Бу минем иң зур плюсларымның берсе. Әлбәттә. Әлбәттә инде хатын кыз өчен у бит инде бик җайлы. Әгәр дә теге мин моны ашамыйм, монсын тузы җитмәгән, монсы артык кызган, мин бит кәбестә ашамый идем, мин суган ашамыйм, мин тегән ашамыйм, моны ашамыйм дип утыручы ират белән хатын кызга бик читен булыр иде. Кайсы бит мин? Юк, син. Башкалар ишетмәгәндә син миңа ничек яратып эндәшәсең? Хәзер инде 4 ел дәвамында әтисе ишетсәләр, ишетмәсәләр дә әтисе. Әтисе. Секретный сүзләребез юк бугай. Безнең гамәлдә секретный сүзләр булмады. Шо. Антенна. Телепузиклар антенналары бар имәл. Нигәдер телепузик искә төште. Ашау ишүгә атнасына ничә сум акча тотабыз? Biz тәмле ашарга яратабыз. Тәмле ашарга яратабыз. Ну, уйласаң бүтін 3-4 көнгә 1000 тәңкәлек әйбер алабыздыр инде без. Алабыз. Ничә атнасына дигәнме, айына дигәнме? Атнасына дигән бар. Атнасына? Әйе. Димәк, ким дигәндә 2000лек. Белмим, без менә 2000гә дә тәмле ашый беләбез. Менә шулай бит инде. Шулай. Минем кайсы бүләгемне ошатмадың? Тимер роз. Кайсы бүләгемне ошатмадың? Без бүләккә бик практичны киләбез, име? Әйе, теге гашыклар көненә мәле спектакль уйнадык та гашыклар көненә. Бу инде өйләнешкән чак инде бергә тора. Өйләнешкән чак булган инде димәк. Өйдә ярар башта нинди бүләк икәнен сөйлим. Гашыклар көнендә билетерларга, театр билетерларына
бүләк биреп куйган инде. Үз исеменнән без икебез дә сәхнәдә бит инде. Үз исеменнән билетер кыз бик матур коробка алып чыкты шундый. Анда йөрәкләр төшерелгән, бик матур кагаз белән бизәлгән шундый коробка. Миңа бүләк иттеләр ирегездән дип без инде сәхнәдә күз кысаштак, рәхмәт дип. Шуннан кирдек гримеркага, кызлар әйтә, "О, ача нәрсә икән, нәрсә икән?" Ачабыз дигән шундый. Ачтык анда терка. Анда угыш диләр инде, кыргыч ди кемдер. Анда угыш булып чыккан. Безнең өйдә кыргыч искергән иде. Артем миңамы инде шунда безгә дип атала инде. Өйгә терка бүләк итәргә булган. Шуны матур коробкага тыккан да сәхнәдә бүләк иттергән. Анда намек та бар. Ладно. Нинди? Кыргыч. Тәмле итеп пешер дигән намек. Бәлки. Дәвам итәбез. Кара, быел мисәлә бит онытканмын әле мин. Bilmeytem romantik neler bu yılda bulgan bit әле туган көнеңә әйме? Искә төшерим әле быел тамашачылар билетерлар белән сөйләшеп алдым ничә роза хәтерләмим инде. 31 тулды. 31 роза алып, 31 розаны билетерлар тараттылар тамашачыларга, һәрберсенә бершәр роза сүнгән йолдызлар спектакле һәм шул көнне тамашачылар Риздәге һәрберсе шул бер розаны бүләк иттеләр. Әле мин башта аңламыйм. Башта бер тамашачы астан менмиләр минем яңа, астан гына роза сузалар. Яра йөгереп килдем, алдым. Шундук икенчесе, өченчесе, дүртенчесе, бишенчесе, 10-нчысы. Ялтырыйм инде булар минем туган көн икәнне каян белгән, ничек бөтенесе чәчәк алып килгән. Карыйм розалар бөтенесе бер төсле. Ничек булар бер төсле роза алып килергә мөмкин дип әйтәм. Шулай итеп 31 роза җыелды тегендә. Шундан гына мин аны белдем, кеше миңа үзе бүләк итә, үзе әйтә, бу ирегездән, башта аңламыйм, ай рәхмәт, диде, бу ирегездән, это вам от супруга, шундан гына айнып киттем, бәтәш, Артемнан булып чыкты бит бу. Шулай итеп, ул тамашачыларга таратып куйган антрактта, һәм тамашачылар шулай итеп бөтен анда ярты зал диярлегендә торып, шулай итеп чәчәк китерделәр. Искә төште, кара, бар икән әле, порох, пороховница. Минме син? Мин? Белмим, анда соңгы сорау нәрсә иде әле? Соңгы сорау, бүләгемне шатмадым. Димәк, минем чират. 50 мең сумлык бер сумкага күзем төшеп, шуны бүләк итүеңне сорасам, син алып бирәм? Шикләнмим дә, алып бирәм. Так, мин. Сине аптырашта калдырган иң сәер адымым. Андыйлар булгалы инде. Булгалы. Мен вообще сәер кеше. О, сәер кеше. Сәйір қашағында бик сәйір адымдар ясалаш. О даже білмеймін, мен аны ничектер миңа ол оправданный кебек. Менә мин шулай эшләргә тиеш кебек. Әрәзеттен сен инде булды. Нәрсәгә булай эшләдең инде сен ди. Соң билгеле һәр кешенең үз дөрестлеге, үз кагыйдәләре, дигән ничектер үз фәлсәфәсе. Иң сәйер менә иң сәйер. Белмим. Иң сәйер адым. Иң сәйер адымы? Бар инде алар. Кайберләрен монда әйтү килешмәс. Сәйер адым идең диме, мәсәлән, сәйер түгел инде. Машинаны алыштырдык. Алды мин без кроссоверда йөридек. Ансы бит инде аның шулай кирәк иде безгә. Кирәк иде. Сәйер. Джиптан двенашкага күчү. Сәйер дип санасаң, кем өчендер бәлки сәйер тоелгандыр инде. Күп кешегә сәйер тоелды инде. Ләкин миңа сәйер тоелмады, чөнки ул безгә шулай кирәк иде ул вакытта. Киттек, дәвам итәбез. Мин, синмиш? Син. Ничек иң сәйер мен әйттемиш? Син. Димәк. Минем кайсы ролемне аеруча яратасың? Гөләндәм туташ. Әлегә иң истә калган Әмирхан Еникинең, хәзер инде төшеп калды. Кызганыч ки Әмирхан Еникинең Гөләндәм туташ хатирәсеме? Миңа калса, минем күңелем Риздә гомумән мин аны яраткач та һәр спектакльдә миңа ничектер бик каты тәэсир итә, мин теге катарсис кичерәм. Гөләндәм туташта бигрәк тә көчле шундый тәэсир булды, чөнки спектакльдә бик көчле спектакль иде. Бик көчле спектакль. Ул автор дисеңме, ул режиссер дисеңме, ул баш рольләрне башкаручылар дисеңме, ул спектакльнең төзелеше гомумән бөтен яктан да камил.
мәдәниет үшін, татар милләте үшін қойылған спектакль иде. Нәутәбіз шул роль. Рахмет. Так. Біздің талаш әйткәләшләргә еш қына кім сәбәпші? Мин күбрәк торыймы? Мин күбрәк торыйм. Ничәпсің мин үзе сұрау бирәм, үзем жауап бирәм. Белмим. Кім сәбәпші деп, қойшан нешегінде ситуацияға қарап, қой вақыт менің арқада, қой вақыт сенің арқада, қой вақыт бала. Күбрәк деп сұралған. Ғәтті күбрәк. Шуа деген ме? Шуа деген. Мына шуа дезғана әйткәшкә еш қана кім сәбәпші бола? Білмейм, өз үстің ауласын келсе сен деймін сол. Мен аның мен. Енді әскер ішінде талашқан түгіл енді, әйткәләшкен шоқ болады. Неге сен аңғалай деп етесің? Мен қырысырақ тәрбиеші. Тәрбие сұрауларына келгенде. Кеттік. Мен Мен спектакльде, кинода башқа актерлар белән үбешкәндә син нинди хисләр кичерәсең? Катарсис әлеге дә баягы. Нанда үбешкән дип инде. Нәрсә кино бит инде, бернинди хисләр кичермим. Нормаль үбешәмсең бу, әзрәк шатып. Үбешкәнгә шамсың бу әзрәк. Нәрсә инде бу? Нормаль үбешкән киноларың юк әле синең. Менә Булар көтегез. Көнләшерлек үбешкән кинолар юк. Мен татар кинематографиясында теге ат үбештеләр булар диярлек бер кинода юк. Синеке генә бар? Клипта юк. Нәрсә? Минеке бар. Ул бит татар кинематографиясы түгел. Монда татар киносы турында бармы бит? Нәрсә дигән? Гомумән. Мин спектакльдә, кинода башка кеше белән үбешкәндә. Минеке юк. Динар Хөснетдинов белән үбешүне санамаганда юк кебек. Сәй нанда үбешү булдымы инде? Шундан, минеке бар инде. Ул кино нигәдер чыгып бета алмады әле. Чыгып бета. Белмим, ул бетте аны күрсәттеләр. Рус киносы. Рус киносы. Поварга дип атала. Рус актрисасы белән. Чапы. Рус шәрә актрисасы белән үбешеп кенәме? Ярар, туктадык. Юк инде җәмәгать. Эш бит инде ул. Эш. Аны эш дип кабул итәсең инде мәтсә. Мин берничек тә кабул итмим. Мин эш дип кабул итәм. Инде нәрсә дип. Ләкин шулай да минем хәтеремдә әле теге Динар белән ак чәчәкләрдә Мансур белән үбешү сәхнәсен төшергәннән соң өйгә кайттым да ничек әйтергә? Никахның 7нче көне идеме ул, әйме? Өйләнешкәннең 7нче көне бугай. Аны бит инде бер журналист язып та чыкты. Резидә Саляхова никахның 3нче көнендә чит ир-ат белән үбешкән. Малай. Статья исеме. Ярар. Шуны уйдым инде, ничек итеп әйтергә инде моңа Динар белән үбешергә туры килде дип. Шуннан бу кайтты да миңа үзе әйтә. Ул көнне клипта төшкән иде, кемнеңдер клибында, әйме, кайтты да әйтә. Бүген клипта төштем, шунда кызлар белән кочаклашырга туры килде. Анда бик күп кызлар минем алдыма утырдылар, ниттеләр, мин кочакладым. Әйтә, уф, минем Динар белән үбешергә туры килде. Всё, квиты, всё булды. Бетте, оныттык. Нинди клип булды микән? Мин хәтерләмим инде кайсы клип икәнен. Ниндидер клип. Клип иде микән? Клип иде микән соң ул? Безнең булды. Так. Мине 3 сүз белән тасвирлап бирәм. Я знаю 3 слова. Тырыш. Шаян. Кадерне белүче. Ярар. Рәхмәт сиңа. Матур итеп көлгән өчен, көтмәгәндә башым әйләндергән өчен, безнең өйдә кем күбрәк акча эшли? Төрлечә була. Ул сезонына карап. Булды тагын нәрсә дип. Ярар, булды. Күп микән әйтеп бирәсез түгелдер инде? Театрда бер тир эшлибез, әйме? Театрда бер тир эшлибез. Так. Всё. Биттеме ни? Мине күргәч тә иң беренче нәрсәгә игътибар итте. Синеке битте, минем бер соравым калды. Әйдәм. 30 елдан безнең гаиләне нинди итеп күз алдына китерәсең? 30. Безгә ничәшәр яшь булачак әле? 61. 60 кына.
Biz min көз алдына келтірем. Biz bik ironичный. Bir-birimizге шул хәтлек ironичный кешеләр булыр дип уйлыйм. Бик матур әби белән бабай булырбыз дип уйлыйм. 60-тан инде әби. Син бабай булырга җыенасың моны 60-та. Ничек инде 60-та бабай булмыйсың? Ничек инде? Ул бит 60 яшь. Син нәрсә? Инде. Хатын гына булырга җыенам әле 60-та. Хыялый хатынлар. Хыялый хатын. Белмим, нинди кремлар уйлап тапсалар, белмим анда нәрсә уйлап табалар. Ну, гомумән мин бик материальный кеше һәм мин приземленный кеше. 60. Үзе очып йөрим мин ди. Ну, бу андый бирләрдә түгел. Бу инде 60 шундый бик матур. Барыбер без 60 яшьтә без үзебезне яшәрдек тегәле без ират белән хатын кызы шулашак та кешеләр безгә инде бик матур әби бабайлар дип карыйчаклар. Мусына мин теге 100%. Алла, ямсызланган булар, димәсләр. Юк. Мин уйлыйм, менә минем мама шундый кеше, ул картайган сайын матурлана гына. Шундый кешене күргәнез бармы сезнең? Менә шундый. Бар, минем кайнанам шундый. Менә шул шуңа күрә мин үзем бик матур булырмын дип уйлыйм, матур бабай. Инде, син инде әскәр менә монда яшәгәндә дә минем кебек матур бул, анаң кебек акыллы бул дип сыпырайдың минем курсакны. Ау, минем кебек акыллы, минем кебек матур бул. Яра. Язып куйдым. Юк, әлбәттә бу шулай. Мин әйткәнчә. Менә шундый нигәдер без шундый ироничный бер-беребезгә карата шундый теге бер-беребезне патронить итеп җыри торган әби белән бабай булырбыз дип уйлыйм 30 елдан соң. Ну ярар, монысы инде тышкы кыяфәт күбрәк. Әйе. Ничек тышкы кыяфәт? Юк, патронивать итүең ярар. Син гомер буе мине патронивать итәсең инде. 60-та да итәчәксең. Ну, әлбәттә бит яратып. Монда әлбәттә үпкәләмим бит мин. Әйе. Аның өчен дә үпкәләсәң, монда инде көненә 5 тапкыр үпкәләргә кирәк. Издифац итеп дип әйтмим бит теге. Матур итеп яратып. 30 елдан, димәк, әскәргә 34 яшь булачак инде алла бирсәң. Балалары булачак инде алла бирсәң. Причем тут әскәр? Монда безнең дәвани булу турында сүз бара. Оныклар сөеп, яңа рольләр чыгарып. Бәлки, насыйп булса алла бирсә. Әйе, бәхетле әтияни, бәхетле дәвани һәм бәхетле актерлар булып 60-та әле рәхәтләнеп яшәгән чагыбыз булачак инде. Алла бирсә. Әлбәттә инде монда бит нинди гаилә дим инде. Ничек яшәйчәк без алар беләләр. Алар белеп биргән бит инде сорауын нинди гаилә. Шуңа күрә, нәрсә димәк, шештә шундый гаилә булабыз. Иң мөһиме 60 яшьтә гаилә булу. Иң мөһиме. Амин. Шулай булсын. Амин. Ярый, рәхмәт. Менә синең сорауларың. Ярый, сау бул, Сорауларың, җавапларың бик ошады. Яңа як тамашаларың бит әле син. Өйгә кайткач сөйләшәсе дә булыр әле бу хакта. Мин бүген кайтмыйм. Ярар, сау булашып, хөрмәтле тамашачылар. Журнал укучылар. Сезгә бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Тагын шулай күрешеп торыйк, иҗат аша. Чакырыгыз безне. Экраннар аша. Нинди историян сөйләргә ул? Теге төшереп калдыру турында историясын. Сөйләдек инде. Без чакырган җиргә яратабыз. Чакырыгыз. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Исән сау, тагын күрешергәсез. Тагын 30 елдан шушында килеп интервью бирергә насыйп булсын алла бирсә. Я туда уже ставлю вопросы какие-то еще пошу. С людьми,